Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Күптән без туган телебездә алып бармаган идек видеоны. Э, әйтә торган инде бик тирән мәгънәле анда темалар да булмады. Турысын әйтсәң инде, э, хәзер инде менә килә ятканда мин әйтәм, нәрсә турында сөйлим дигәнем, хәзер менә кулыма перчатка киям дә, соңдан башлап җибәрермен. Менә татарча вежливость дигән ничек инде? Хөрмәт итү нәрсәме? Тәрҗемә итсәң дә хөрмәт итү булып чыга инде. Кадер күрсәтү мәсәлән. Менә бу киң юл мәсәлән, чистартып куйганнар кар, кардан аны. Аның хакында инде э, бер нәрсә әйтә алмыйм. Ә менә тар җирдә бар әле урысча мазаклап әйтәләр, козьи тропы дип. Кәҗәләрнең сукмагы мәсәлән. Анда Тар гына бер кеше китеп бара, я ике кешелек, ичмасам. Ә мин инде менә ничә тапкыр күзгә ташланды, кайтам да әле бер туганнарым кунакка килсә, кем танышлар, сөйлим, әйтәм. Мәсәлән, барасың, әле син бераз бит өлкәнрәк, әнә теге анда каршыңа киләләр алар. Инде яшьрәкләр, мәсәлән, алар юл бирмиләр. Егетләр булса юл бирә, мәсәлән, ир кеше булса, хатта ул синә өлкәнрәк булса әле, синә өлкәнрәк хатта юл биреп торалар. Күрдегезме ничек кеше ни? Ә кызлар, хатыннар, алар кызганычка каршы ник торалар инде. Мин әнә туганнарым белән сөйләштем дә, алар да шул сүз нигә килештеләр минем белән, шуңа күрә мин менә шушыны теге урысча әйтмешли, әйтәләр бит, озвучить ди. Шушы нине Э, теманы, проблема менә шул шуны менә э, инде сөйлим дигән идем. Ул кайдан тамырлары? Мин гел аптырап торадыр идем, ник шулай икән алар дип, шуны икән, ә искә төште. Безнең авылда мәсәлән, киләм авылдаш синнән ничә яшькә өлкәнрәк, 5 яшькәме, 10 яшькәме, 15 яшькәме, юл биреп, әти-әни мәрхүм, бигрәк тә әни әйтәдер, өлкән кешенең алдыннан үтеп китмә дип, мәсәлән, тагы күпме нәрсәне өйрәтәләр, бигрәк тә шул менә тар гына шундый сукмактан китеп барасың, кеше килә каршыңа. Ул вакытта имеш син ярамый аны таптап китергә. Алар хатта шулай Ул вакытта безнең татар халкын, менә мин әле э, Екатеринбург шәһәрендә 98 елнымы, 99 елны барган идем мин. Россельне ул вакытта губернаторга сайлау булды. Мин шунда наш э, нәрсә наш дом Урал дигән алар шул фирка, ягъни партиянең шуның эшендә катнашып йөргән идем. Үзем дә монда депутат булгач, шуңа күрә шунда бер вакытта сөйләдем бит, утырам, Кереп килеп керделәр шул теге штабка бер кеше. Татар, башкорт кызларын мактый башлады. Алар ди бездә ди шундый ди э, тәртипле алар ди бозылмаган ди, ә безнең кызлар бозылган, ә аларда ни шул тик милләте тәрбияли аларны таләп итә, үзләрен яхшы тотырга бозылып китмәсеннәр дип гел шулай. Аны хак мин э, хәзер булган булса, э, бик хак э, ни юк, бик яхшы дип әйтер идем. Чөнки мин укыган чакта, мәсәлән, ул да мин тулай торакта тордым университетнан да. Төрле милләт кызлары, шул булсын татар кызлары, мәсәлән, университетта укыган. Алар, мәсәлән, кич була, бииләр. Шул ук танышып, сөйләшеп китәләр. Э, егетләр, синме, мәсәлән, шулар белән сөйләшеп китәсең, 2-3 э, минуттан соң әйтерсең, э, ничә ай буенча таныш. Ә ул ни, мәсәлән, аны нәрсә дип зеленый роща дип атыйлар, ә минем авылдашның малае миңа әйтә, аны ди татарская роща дип атыйлар. Анда инде марилар да җыйнала аерым. Монда татарлар белән башкортлар, бигрәк тә шул Башкортстан районына килгән малайлар, кызлар шунда гармун алып биеп, шуннан соң теге шимбә көнне кич белән буладыр ул, шулай э, урамнары буе, буе гармун уйнап, җырлап, биеп таралар, э, э, шулай итәләр ялар. Ул бер үзеннән бер тәрбия булган, анда кыз янында, мәсәлән, килеп шул ук син танымаган кызны кайсы вакытта алар биергә дә бик бармыйлар, риза булмыйлар, аларны инде ул э, мәсәлә кочаклаумы, нәрсәме, андый нәрсә юк. Күп нәрсә шулай. Үзенчә тәрбияләнгәннәр алар шул э, шул шартларда, авылларда. Шуңа күрә алар кешеләргә бик ничек инде менә урыс телендә әйтсәм, бик оста әйтер идем. Татарча үзенчәлекләрен кайсыларын аңлап җитмим кайсы вакытта. Шуңа күрә гафу итегез, кичерегез. Аны, мәсәлән, алар э, сынатмыйлар, итмиләр, э, катырак тоталар, шулай ничектер үзләрен холыклары шулай ни. Шул әйтәсем килә. Ә аерылып торадыр. Хәзер дә шул бәлки шулайдыр, чөнки әнә миңа бит инде штабта шулай мактап сөйләгән и берсе. Менә шуны әйтәсе килә. Алар тәрбияләнгән. Алар чөнки Башкортстанның татар авылларында, районнарда, авылларда үскән, тәрбияләнгән. Анда балачактан ул теге аңына сеңдергәннәр аны. Мәсәлән, өлкәннәргә юл бир, өлкәннәргә яман сүз әйтмә, исәнләш, хөрмәт ит дип. Без инде яшьтәш дисә дә була анда шул һәркайсыбыз аңлыйдыр. Өлкәнрәк булса кеше хөрмәт итеп алар, мәсәлән, казах халкында, азербайжан халкында, үзбәк халкында, таджик халкында, бүтән халыкларында аларда, мәсәлән, андый тәрбия балачактан шул теге бездә татарда әйтәләр, ана сөте белән кермәгән, тана сөте белән керми ди. Шуның шикелле ана сөте белән кертәләр алар кешегә балачактан. Менә хөрмәт ит, хөрмәт ит дип. Бездә хатта э, мыскыллап әллә нәрсә сүгеп тә китәләр, нитәләр дә. Ул инде э, күзгә еш ташланып тора. Кайсы вакытта сүгенеп, инде аерым э, аны сөйләргә була. Ул кеше, мәсәлән, өлкәнрәк, ул әгәр дә теге хәмер эчемлек кулланган булса, я үзе кыяфәте яман булса, я бозылып бирсә, сүгенеп, аракы из анардан аңкып торса, без әйтәләр шул якта. Көньяк Урал ягында татарлар аңкып тора, ди, мәсәлән, аракы исем нәрсәм. Анда инде икенче сүз. Ә менә кеше тәртип саклый, үзен тота, гадәттәгечә, мәсәлән, үзен шулай кеше арасында анарга, мәсәлән, кемдер инде тотынып, я милләт ошамый анарга, я нәрсә, әллә ниси яман сүзләр әйтеп, сүгеп җибәрә, әйтеп җибәрә. Ул инде ни, менә әйтәсең, безнең халыкта ул менә мин кайсы вакытта бүтән халыкның кешеләрен күрәм, мунчага барасың, мәсәлән, шәһәр мунчасына, анда ашыгыч рәвештә тиз генә син теге кабинага килсәң, ул ничектер кисәк кенә чигенә, чөнки ул ничектер өркеп өркеп китә диләр теге ат турында да, ә инде кеше турында буламы? Бераз курккан булып чигенә ул ничектер. Ә безнең кешеләр чигенми, чөнки алар хөрмәткә өйрәнгәннәр, шуңа күрә андый нәрсә юк. Ул нәрсә сөйлисем килә. Хәзер, мәсәлән, шәһәрдә алар тамырларыннан аердылар, алар анда-санда тик кайсы вакытта бара авылга, анда бәлки, бәлки аларны тәрбиялиләрдер, әбиләре, бабайлары. Ә күбрәк вакыт алар инде шәһәрдә. Хатта менә монда, мәсәлән, авылларда татарлар күп. Оренбур өлкәсендә мин Саракташ районында хатта булдым. Анда да авылларда калмаган яшьләр, ә тик алар шул Оренбурдан, мәсәлән, китереп татар авылына анасына, атасына, инде өлкәннәр яйгән инде алар, өлкән яшьтә, шуларга үзенең балаларын, тегеләрен, оныкларын калдырып китәләр. Шунда бераз тегедән җәй буена бераз тәрбия була аларга. Ничек үзен тотырга, ничек, мәсәлән, ул менә шул электән безнең шуңа күрә татар халкыны хакында бүтән милләтләр арасында тәртипле халык, татар халкы, яшьләр, өлкәннәр, алар хөрмәт ителәр дип шулай таралган. Алар гел мактап безне торалар ие. Әле ә хәзер кызганычка каршы мин әйтә алмыйм, чөнки шәһәрдә ул әйтәләр урыс телендә с кем поведешься, от того и наберешься. Шәһәрдә хатта берсен берсе белмәгәч, алар үзен ничек тотса да була. Ул мәсәлән, әле педагогия институты вакытында мин бер вакытта шул Казаннан килгән бер язучы, шул язучыны мин, мәсәлән, тыңлап тордым. Кызлар сорау бирде, авылдан килгән, менә аның китапларын укыган икән татар телендә. Чөнки күбесе теге факультетларда татарча укыйлар, шунда сораганнар, берсе җавап бирде, китабында язган икән, ул ди шәһәр ди, зур шәһәр ди, тегермән кебек ди, нәрсәме ди, кемнедер авылдан килгән кызлар, алар ди, теге күңелле яшисе киләләр, бозылып китәләр, кайсылары ди, үзен теге ничек инде урысча достоинство, татарча мин ашыкмыйча сөйләсәм, бәлки искә төшер ул. Үзен ничек тота беләләр ди алар, ничектер саклап калалар ди. Шуңа күрә, ә ул менә шәһәрдә инде әйтеп булмый, кеше үзен тәртиптә тотса, ул кеше була дип. Юк, ул кызганычка каршы бик ничек инде кыйммәт, кыйммәт товарга әйләнми, ә ул элек булган, ничектер кеше ничек тота, шунарга хөрмәт булган, аны хакында, мәсәлән, теге репутация дип атаганнар, мәсәлән, ул кешене. Ә хәзер ул хатта төрлечә була, тәрбия дә юк. Менә монда бер кибет, кайсы ягында? Менә моннан, әйе, шунда кибет булган элек. Ушында, ушында бәлки. Юк, а тегендә, тегендә әнә кибет шунда. Шунда мин исемдә, анда хатын-кызлар күбесе аерышып беткән, я тол хатыннар. Шунда ирсез, ирсез, ирсез бик күп инде, байтак дип әйтәләр. Хатта берсе бик малаен мактаган, менә бала, балам кечкенә булса да, ни балигъ булмаса да, бик шундый яхшы балам, малаем дип, менә фотография белән шөгыльләнә, шулай-шулай дип мактап-мактап, шуннан караган идем, ул теге бер вакытта мин әле теге прилавок диләр, шунда таянып сөйләшеп торганда килде дә этәреп китте мине, кереп бәреп кереп китте. Мин шуннан соң аның анасы сөйләгән бөтен сүзләре бушка чыктылар миңа. Чөнки ул, әйтәм, ана гел яман сөйләми баласын, гел мактаган була, ә киресенчә килеп чыга ул. Ул әле карап та тормады, кем икән, имеш шунда кереп. Ул бит анасы өйрәтергә тиеш, мәсәлән, урысчамы, татарчамы, гафу итегез, узырга буламы дип. Ул, мәсәлән, кайсы милләтләрдә тирән, тирән рәвештә, мәсәлән, ул аңына сеңеп калган, мәсәлән, безгә шул Үзәк Азиядән киләләр, мәсәлән, алар карап торасың, ипле генә, йомшак кына сөйләшәләр. Хатта монда да менә авылдан килгән, мәсәлән, базарда мин күрәм, тегене, моны, алар авылда үскәч, ничектер алар ничектер кешене өлкәнрәк булса, бер 5 яшькә, 10 яшькә, 15 яшькә хөрмәт итеп сөйләшәләр. Хатта менә мин педагогия институтын тулай торганда торганда миңа кызлар сөйлиләр, без мәсәлән ди 5 минутка ул иртәрәк миннән туса, без игезәкләр, ул миннән апа апа дип хөрмәт итергә тиеш ди. Менә күрдегезме авылның тәрбиясе? Аны кызганычка каршы без югалтып барабыз. Ул безнең бер уйласак рухи хәзинә. Әгәр дә безнең мәсәлән вакытында хөкүмәт шул фирка, коммунистлар фиркасы белән, ягъни партиянең кушкан буенча тырышканнар инде ата-бабаларының теге гореф-гадәтләрен юкка чыгарга күбесен. Ә монда нинди зыян китергән ул мәсәлән? Ник аны саклап калмаганнар шунда? Ул шәһәрдә дә киләләр бит икенче төрле. Ул, беләсезме, хатта сез Америка Кушма Штатына барыгыз да, анда кара халыкка йөзенә әйтегез, бездә әле 4 хәрефтән торган сүз бит әйтәләр, N-нан башлана. Ул бит сине судка да бирә ала, мәсәлән. Күрдегезме, анда канунга да керткәннәр, тәрбиягә дә ярамый, мәсәлән. Ул, ә бездә кызганычка каршы ул менә я яман сүз белән әйтеп куела, я нәрсә дип, ә беркайчан да яхшыны күрмиләр. Ул ничек хөрмәт итү, кунак каршы алу ничек, әле шәһәргә кеше килеп күчә дә, анда элемтәләр өзелеп бетә. Авылда бит бөтен авыл күреп тора, мәсәлән, кешене ничек яши гаилә, безнең әйтәләр фәлән токымы, фәлән токымы, менә буның токымы дип. Шуңа күрә никтер менә уйлап торам, ул бит әле кайсы вакытта да алыгыз менә я бәрәңге үстерәсез, я менә арышмы, я бодай, мәсәлән, ул токымнан, мәсәлән, бер яхшы өлеше бер яхшы булып чыга, берсе, мәсәлән, мактаган теге токымы да килеп чыга, мактаган арасыннан әшәке бер нәрсә үсә. Шул кебек ул кеше арасында да, мәсәлән, моның токымы дип, фәлән-фәлән токымы дип, минемчә, ни, хак түгел улдыр, килешмидер. Менә мин бер 60% торган татар авылында булган идем, Оренбург өлкәсендә, Казахстан чигендә, хатта шунда не күлдән кайтып килгәндә бер бабай абзыймы арба белән кайтып килә. Мин җәяү яратам йөрергә, күлдә дә йөздем рәхәтләнеп бер-ике сәгать. Миңа кирәкми, кирәкми дә ул, ул шунда утыр дип үзенә калса мине утыртты да арбасына. Шуннан соң бер мизгелдән соң миңа китте син Бикитеев токымы дип мине куып төшерде дә җибәрде. Мин әйтәм, мин беренчедән бу авылдан түгел, минем монда бабам җирләнгән, Ишан хәзрәт, икенчедән әни мәрхүм анда балачакта үскән, өченчедән инде кем инде тагы шул. Өченчедән ул, мәсәлән, Бикитеев дигән, алар безнең авылда Оренбург өлкәсендә шул теге Төстүбә, ягъни Соль-Илецк районында, мәсәлән, Казахстан чигендә авылда бер гаилә бар янда, Валерий дип атыйлар яны. Шул булды. Ә калганнары безнең монда мин юньләп тә белмим, чөнки минем монда бер туган апам торадыр, шунда мин авылда тордым. Ул мине имеш мәсәлән фәлән токымы дип шулай әйткән. Бездә дә авылда да шундый буладыр, хатта әти мәрхүм белән берәү бездә өйләнешәсе килә, нитәләр, ә бу фәлән токымы. Бу менә боларның токымы. Инде әйтеп тә алмыйм, чөнки авылдашлар тыңласа әйтерләр, әтиегез безне токымны ямаганнар, яманлаган икән дип. Шуннан килеп чыга инде. Авылда күз алдында фәлән үзе менә дөрес тотмый, менә бу дөрес тотмый дип, Вот бездә ул шул күзгә ташланадыр, шул фәлән токымы үзен кулда тота алмый, фәлән токымы эчүгә башын салган, фәлән-фәлән дип шулай тараладыр. Ул менә әйтәсем килә, монда вакыт бераз бетә, бер вакыттан бер 5 минуттанмы, әйтәсем килә. Бик еш менә кайсы вакытта авылда юньле кеше түгел ул, токымы да юньсез, мәсәлән, анын бозылган. Авыл бара да бүтән җирдән өйләнешә, я кыз әллә кая барып кияүгә чыга. Ә шуны алдан килеп авылда сорашып торса әзрәк, шунда ул инде икенче төрле. Менә мин әйтәсе килә вакытында, мин университетта укыган чакта ул теге шул таныштым да инде Башкортстанга бардым да бер авылга, инде автобуста төшкәндә бер кешеләр мине аларның теге кызның ата-анасы кая торган, ул да шунда торган, ул шунда китеп калган ие. Шунда китеп барам, караңгыда кич белән алар мине сораштылар, мин фәлән-фәлән йортны эзлим, алар ничектер хм-хм дип көлемсерәп киттеләр, нитеп әйтмәделәр, нинди сәбәп. Мин инде соңыннан өлкәнрәк булгач бераз аңладым инде. Ул мәсәлән базарда да әле теге таджиклар, мәсәлән, кафесы бар, анда бер Үзбекстаннан килгән бер ханым шул бәйләнә башлаган миңа, ә теге таджик ханым миңа теге хөрмәт итеп, ул ди Самаркандтан, Самаркандтан диде дә куйды, шул шуның белән ни, тик ни шикләнде дә куйды, шикләп. Ә соңында мин аңладым инде, ул миңа бер нәрсә аңлатасы килгән, син сак бул бу кешедән, алар шундый алдыйлар дип. Бәлки шул. Монда да шул түгел, әйтергә тик куркып торганнар алар. Чөнки ул син теге уйламыйча аның ата-анасына әйтсәң, менә фәлән-фәлән шундый кыяфәте, шундый йөзе кызыгызны яманлады дисә, ул мәсәлән инде алар дошманга әйләнәләр. Шуңа күрә болар инде белеп торганнар инде авылда ул кызның нинди, мәсәлән, теге нәрсә репутация дип әйтәләр. Әйтергә куркып торганнар. Күрдегезме менә? Шуңа күрә инде хәзер инде бер 3 минуттан тамамларга кирәк. Шуны әйтәсе килә. Ул ничектер менә элек авылга килеп ничектер тырышканнар кешене бераз сорашып, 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 анда нинди фикердә торалар, фәлән, мәсәлән, нәсел хакында, менә бу нәсел хакында нинди фикердә торалар, шулай белеп-белеп, шуңа соң гына тик гаилә төзгәннәр. Соңынан әйтәсе килә, ул менә буштан бушка кайсы вакытта авылга барсаң, сиңа сер итеп әйтәләр, я урысча әйтмешли намек дип әйтәләр, ул ышана тыңларга кирәк, чөнки соңыдан үзеңә бик файдалы, ул әйткәннәре, сүзләре дөрескә килә. Ул халык буштан бушка әйтми, менә бу яхшы кеше, ипле кеше, бу яман дип, алар буштан бушка инде учын алып әйтмиләр, ә күбесенчә, мәсәлән, алар хак сүз әйткән сүзләре. Народный молва, морская волна дип буштан бушка урыс халкында да әйтмәгәннәр инде. Вот шуны әйтәсе килә, җәмәгать. Менә ул тәрбия. Кайда, мәсәлән, гаиләдә ничек тәрбиялиләр? Шул от доброго корня добрый добрый плод дип әйтәләрме урысча, мәсәлән. Ул менә әгәр дә гаиләдә бала чактан кешене тәрбияләсәләр, шәһәрдә кызганычка каршы ул бер-берсен белми дипме, нәрсәме дип, кешене тәрбия тәрбия әллә җитмиме, әллә кеше шул эткә әйләнәме бераз, әллә нәрсә әйтеп булмый инде. Авылда тормыш авыр булса да, кешеләр, мәсәлән, оятны сакларга тырышалар. Ә шәһәрдә алар инде иректә булгач, иректә булгач алар шәһәрдә, алар үзләренә бүтән кешеләрне соңга да сукмый, хөрмәт итми, рәнҗетеп йөри. Менә шундый җитмәгән җирләре шәһәрдә бар. Ну, шуны тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән-сау торыгыз.